Двигаться же будет. Не будет терять фокусировку же. Фокус не будет терять же. А, ну все. Хайырлы күн. Исәнмесез, кадерле дуслар? Хай. Бүген мин сезнең белән заманча биюләр буенча кичкенә генә мастер-класс үткәрәм. Бу мастер-классны башлаган алдыннан мин сезне башта җәйнең беренче көне белән котлап китәм. Һәм тагын балалар көне белән котлыйм сезне. Без барыбыз да бүген кояшлы көннәр көткән идек, ләкин безнең 1 июнь көнне яңгырлы hava торышы көтеп алдым. Ләкин аңа да карамастан сезнең кәефләрегез hava торышына карап булырга тиеш түгел. Гел позитивта, хәрәкәттә булыгыз. Башлыйбыз. Башта без разминкадан башлыйбыз, әйеме? Ниндидер түгел хәрәкәтләрне эшләр башлар алдыннан без үзебезнең тәнне әзерләргә тиеш. Беренчедән без башлыйбыз баштан. Башны әкрен генә тәлинкәдә йөрткән шикелле йөртәбез. Бер якка, икенче якка. Һәм тырышыгыз, сезнең колагыгыз җилкәгә төшеп бетәргә тиеш. Ләкин җилкәне катырмагыз, өскә күтәрмәгез. Бер якка, икенче якка. Шулай ук төшерәбез. Сулга, уңга, алга, артка. Беренче тапкыр. Чыктырабыз. Шуннан без башны алга, артка, уңга, сулга чыгарабыз. Менә булай. Һәм тырышыгыз, сезнең җилкә белән күкрәк, алар бер урында, бер позициядә булырга тиеш. 1 2 3 4. Шулай ук сулга, уңга. Килеп чыгамы? Шулай ук. Кабатлыйбыз. Хоп, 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 хоп. Хәзер булган менә бу нукталарны тоташтырабыз һәм без аны ось буенча йөртәбез. Бер якка, икенче якка. Баш белән аңлашылды. Хәзер без күчәбез җилкәгә. Күтәрдек, төшердек. Күтәрдек, төшердек. Күтәрдек, төшердек. Күтәрдек, төшердек. Алга, артка. Алга, артка. Күкрәк бер урында булырга тиеш. Алга, артка. Алга, артка. Хәзер түгәрәк буенча йөртәбез. Бер якка, икенче якка. Хәзер сезнең координацияны тикшерәбез. Бер җилкә бер якка, икенче җилкә икенче якка бара. Алмаштырабыз. Булды. Җигән идек. Шуннан күчәбез күкрәк отделына. Алга. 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 Артка. Алга. Артка. Алга. Артка. Шуннан соң сулга, уңга. Сулга, уңга. Сулга, уңга. Һәм шулай ук тоташтырабыз. Тиз эшләмәгез. Тиз эшләүнең файдасы юк. Ола.
Хәзер эшләп карыйбыз. Күкрәктән без күчәбез безнең бу җирләргә. Шулай ук. Әкрен генә. Суга, уңга тартабыз. Ул да җиңеләйдек. Хәзер аякларны тиздән алып күтәрдек һәм башта табанны bir якка, икенче якка. Аннан соң тиздән тизне йөртмәскә тырышыгыз. Менә булай иттереп, менә булай кирәкми, алай дөрес түгел. Тиз ул безнең бер урында, аяк кына. Шулай икенче аякны башта идәндә табан астын. Күтәрдек. Шулай ук башта табан астын. Бер якка, икенче якка. Шулай ук тиздән йөртмәгез. Тиз бер урында булырга тиеш. Так, булды. Хәзер әз генә без аякларны сузабыз. Әйме мондан без растягиваем дип әйтик. Табан аяк астын сез үзегезгә таба сузарга мөмкин, ләкин идән белән бер параллельдә куярга. Килеп чыкса, әлбәттә. Менә монда сезнең тартырылырга тиеш. Тизнең асты. Ләкин бик каты басмагыз, чөнки травма алырга мөмкин. Әкрен генә. Булды. Хәзер бу якка. Әкрен генә. Шулай икенче якка. Җиңеләйдек, бераз сикереп алдык. Ярый. Хәзер без разминкадан күчәбез заманча биюләрнең кайбер стильләренә күчәбез. Һәм аларның кайбер хәрәкәтләрен бергәләп, җентекләп өйрәнергә тырышырбыз. Ләкин башта без үзебезнең тәнне дип әйтим, әзерләргә тиеш прокачкага. Һәр без аны бераз хәрәкәтләндерәбез. Музыканы гына алмаштырыйм. Хәзер 1 минут. 1 минутта түгел, 1 секунд. Башлыйбыз гади хәрәкәтләрдән. Күкрәк әдилгә. Bir yakka. Oldu. Şundan sonra biz koşarız kol bilen. Bu kiyip çıgama. Hazır biz ayaklarını jilkə белән bir aralıkta koyduk. Hem jilkəni tağında kübrək zor amplitudaga көчерәбез. Ayakka. Ayakны biz suzabız.
ясыйбыз. Кик деген хәрәкәт. Кик. Кик. Шуннан соң без аякны алмаштырабыз һәм ашабыз тәнне. Әйме? Булай итеп. Икенче аяк белән. Пам. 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 Пум. Пам. Эшләп карагыз. Булды. Хәзер без бу туры эфирга кадәр Камал театры аккаунтында Instagramда минем 2 дәрес чыккан иде. Беренче дәрестә мин сезгә аңлаткан идем дулкыннарны ничек дөрес ясарга дип. Әлбәттә кем карады, эшләп карады ул хәрәкәтне, бәлки ниндидер моментларны ул үзләштергәндер. Әйе, һәр без анда тиз генә искә төшереп китәбез. Әйме? Кулларны суздык. Дулкынны ясыйбыз. Хәтерләсәгез, аны ясар өчен үзегез өчен нуктаны билгеләргә тиеш. Беренче нукта. Икенче нукта. Өченче. Моннан. Дүртенче. Бишенче. Терсәк. Терсәк. Әйме? Һәр бергә тоташтырабыз. Алтынчы ул безнең, әлбәттә, җилкә. Әйме? Җилкәдән без күчәбез күкрәккә. Безнең импульс һәр бер нокта аша үтә. Икенче күкрәккә күчерәбез. Икенче җилкә. Буламы? Килеп чыгамы? Терсәккә күчерәбез. Калган нокталарны тоташтырабыз да, бер яктан, икенче яктан. Дулкыннар төрлечә булалар. Ишкә таба. Булай. Ләкин импульс бәлки куллардан гына түгел, ул бөтен тәнгә дә күчә ала. Башта күкрәктән, аннары безнең эш ягына күчә, күчә аякларга һәм кире китә. Тизрәк эшләп карыйбыз. Там бер кат. Килеп чыгамы? Бераз ташладык тәнне. Булды. Хәзер без сезнең белән икенче хәрәкәткә күчәбез. Ул да безнең булса, мин икенче дәрестә аңлаткан пап дигән хәрәкәт. Нәрсәне аңлата? Ул пап дигән хәрәкәт папинг стилендә иң кирәкле хәрәкәтләрнең берсе. Ансыз берничек тә булмый. Пап ул төгәл һәр бер хәрәкәткә төгәл нокта кую. Хәзер без музыканы алмаштырыйк та бу хәрәкәтне тиз генә йөреп чыгабыз. Хәтерлисездер, әйме? Мәсәлән, без алабыз берәр нинди хәрәкәт. Бару. Тормышта без гади йөрибез, әйме? Артка, алга. Булай, булай. Мәсәлән, алыйк 3 адымны. 1, 2, 3. Һәр бер адым сайын ахырында без нокта куйсак, ул да булса пап дип атала. Төгәл фиксация.
Ничек аны эшләргә? Сез шул моментта, мәсәлән, аякны куер алдыннан менә куйдыгыз, сез тәнегезне 1 секундка катырга тиеш. Һәм була менә мондый электрошокер бәргән шикелле эффект. Эшләп карыйбыз. Пам. Пап. Пап. Там бер кат. Пап. Пап. Килеп чыгамы? Хәзер кулда. Кул белән. Монда кулгына булмады, монда бөтен гәүдә минем китте. Туктап булмый. Бисе килә, әйеме? Төгәллектә нәрсә килеп чыга? Һәрбер хәрәкәткә акцент ясау. Мәсәлән, нәтиҗәдә сезнең менә мондыйрак эффект килеп чыгарга тиеш. Бу жанрга килгәндә, Паппингның гомумән үз ичендә, үз стилендә берничә стиль бар. Һәм бу стиль робот дип атала. Музыканы катырак куйдык. Менә шушындыйрак стиль, бу робот дип атала. Монда сез күргәнегезчә папның эффекты бик каты күренә. Чөнки һәрбер хәрәкәт ул да булса тиз бармый, җентекләп бара. Хәзер без икенче моментка киләбез. Ул да булса безнең тагын бер стиль бар. Ул атала King Tut дип атала. Аның иң төп, ничек дип әйтим, сыйфаты ул кулларда дөрес почмакларны тоту. Һәрбер сезнең хәрәкәттә, кайсы җирдә сезнең куллар бөгелә, 90 градус булырга тиеш. Ул бик еш кулланыла торган хәрәкәт, аны төрле стильләрдә кулланалар. Әйеме, сез күргәнегез бардыр. Бик хәзерге вакытта бик современ һәм актуаль стиль вок бар, вакинг. Анда ул да менә шушы King Tut бик еш кулланыла торган хәрәкәт. Башлыйбыз. Сезнең белән кичкенә генә бер связочканы өйрәнәбез. Игътибаррак булыгыз. Башладык. Бер. Әйме? Сез аны көзгедән караган сыман эшли аласыз. Минем була уң кул, ә сездә сул кул. Ансы мөһим түгел. Ничек сезгә җайлы. Куйдык ике аякны җилкә белән бер аралыкта. Шулай. 90 монда төп-төгәл горизонталь. Кулларда, бармакларда 90 градус. Алар булай да була алмый, менә. Көрәк кебек түгел. Туп-тура. Беренче хәрәкәт. Бер. Аннан. Ике. Ике. Бер. Ике. Бер. Ике. Булай бик китмәгез. Бераз яныгыздагырак эшләгез дә. Һәм бу кул бармаклар белән япкан шикелле. Бер, ике. Бер, ике. Бер, ике. Шуннан соң без күчәбез. 3 4 3 4 Там бер кат. 1 2 3 4.
1, 2, 3, 4. Tezletiriz. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ondan so'ng biz ishimiz bilan bo'lay. 6. 6. 6. 7. 6, 7. Tam bir qat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İşte qarag'iz. Jinglaytdik. İhtibarroq bo'ling'iz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hozir shunday tam bir moment bor. Bu harakatlarni yasaganda bik keskin yasamasdagi tirishib buni bilib onun effekti bo'lmaydi. Onun effekti bo'la qolsa siz jingilshagina. Tak. Unutmag'iz 90 gradus bo'larga tegish butun yerda. 90 90 90 90 90 90 Bo'ldimi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 9 9 Dulqin bilan mindik 10 yaptık. Bo'ldi. Tandı bir tapqir ishlab qaraymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 9 10 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Nasıl ikinci rakette bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptık. Yaptık. Kelib chiqdi mi? Hozir mana siz barliq bo'lgan men ko'rsatgan masalan to'lqinlar, yiru, deymi? Ish oldi masalan biz uni tutashtira olamiz. Masalan biz boshda bordik deyk. 1 Şulayarak ayyam. Hazır biz sizning bilan kushamiz tag'in bir harakatga. Ul da bizning mana oyoqlar nishlabdir harakatsiz keltiraymi? Oyoqlar. Oyoqlarda bek motorgina harakat bor. Ul da bo'lsa glide deb ataladi. Glide. Onun tüp nishlaydi ma'nosi ul shuvib yeru. Oyoq bilan nima? Hozir men sizga anglatam nechikroq bo'la ul. Boshlaylik masalan. İranik tugarak bo'yicha glide ni. Hozir ishlab qaraymiz. Onun tüp funksiyasi nechik bo'lam. Mana biz boshda bir oyoqni qo'ydik. Masalan, mana bunday turib, ham butun o'zingizning bo'lgan massasini biz ko'chiramiz bir oyoqqa. Shundan so'ng biz bu oyoq bilan ikkinchi oyoqni itamiz. Xo'p. Ham bizning butun tan massasi ko'sha ikkinchi oyoqqa. Mana bunday qo'ydik. Ham ikkinchi oyoq bizning tovan osti idandan ayrilirga tegishli tugul. Aymi? Ham turishig'i sizning gavda sikirga tegishli tugulni avlaytirib bir harakatni yasan vaqtda. Kelib chiqadimi? Hop. Shulay yo'q.
Хәзер түгәрәк буенча bir урында гына. Ничек була ул? Без җилкәдән алып безне күрүчеккә илгән шикелле. Без менә булай булырга тиеш. Һәм аякны күтәрәбез. Борыла, тән, моннан безнең күтәрелгән бер як. Борылабыз да. Хоп. Бөтен масса икенче аякка күчә, бу якка. Ул да булса безнең ишек. Менә. Аның переходы шулай булак була. Күчү моменты. Менә бер яктан икенче якка. Һәм шулай ук без тырышабыз, аннары килеп чыгамы? Бу хәрәкәтне сез күрә аласыз Майкл Джексон концертында. Чөнки шушы хәрәкәтләрдә ул ничек әйтим, беренче адымнарны ясаган һәм гомумән сәхнәдә күрсәткән булган ул. Хәзер без әз генә ял итеп алабыз. Бәлки сезнең берәр нинди сорауларыгыз бардыр, укып китәрбез. Ярый, вакытны бетермик, эшлик. Хәзер без сезнең белән тагын бер бик кызыклы бая әйткән стильгә күчәбез. Ул да булса вакинг. Әйе, кайберәүләр аны уйлый, теге аңламаган кешеләр бу стильне бераз хатын-кыз стиле, моны хатын-кызлар гына бирергә тиеш дип уйлыйм. Мин бәлки килешәм, ләкин нишләтик? Факт бар, ул факт. Ул стильне ирләр уйлап тапкан. Әйе. Аның манерасы да, уйнау манерасы, бию манерасы да хатын-кызныкы, ләкин нишләтәсең? Ул факт. Аны хәзер ул биюнең конкрет пол дигән бер юк. Шуңа күрә без хәзер иң гади хәрәкәтен өйрәнеп карыйбыз. Ул да булса күбәләк дип атала, әйеме? Моны бәлки күргәнегез бардыр сезнең. Аның техникасы менә булайрак була. Мәсәлән, сез ике кулны менә булай алдыгыз, әйеме? Менә сулдыгыз. Шулай ук сезнең монда бу кагыйдә 90 градус кагыйдәсе калырга тиеш. Хәзер безнең мәсәлән уң кул безнең алып баручы була икенче кулны. Һәм 8 санын ясыйбыз. 8 саны бу кулдан башлана, уң кулдан алып бара. Һәм бу моментта ул борыла. Куллар туташ булырга тиеш менә бу җирдә. Ай-ай-ай. 8 Килеп чыгамы? Хәзер шул ук хәрәкәтне без төрле тигезлектә ясап карыйбыз. Бәлки кемгәдер бу хәрәкәт гади кебек тоела, ләкин беренче вакытта аны авыр эшләргә. Чөнки безнең куллар бик каты напрягация ителә. Булдымы? Ярый. Хәзер без нәрсәләрне менә шушы кичкенә хәрәкәтләрне өйрәнеп бетердек дип уйлыйбыз инде, име? Бәлки килеп чыкмыйдыр, бәлки сезнең әле, ләкин үзенчә әгәр дә сез бу хәрәкәтләрне үзләштергән булсагыз, мөмкин бар, мәсәлән, сез ул видеога төшерә аласыз һәм миңа личкага җибәрә аласыз. Мин караячакмын һәм сезгә бәя бирермен. Минемчә бик кызык булачак бу момент. Там бер киттек. Безнең башта адымнар бар, әйеме? Бер. Там бер тапкыр.
Барган вакытта мөмкин башны бераз итеп алырга. Бардык. Так, күчтек кинтатка. Мында күбәләкне ясыйбыз да. И мында төшеп китәбез. Һәм мин сезнең белән хәзер тагын бер кызык хәрәкәтне аңлатырга тырышырмын. Ул хәрәкәт тә түгел, ул техника. Координация дип атала. Кайчан тәннең бер җире икенче җирдән ничек дип әйтим, соңга калып бара. Әйеме? Мәсәлән, башта баш. Гәүдә бер урында басып тора. Тора. Аннан соң без баш янына гәүдәне куйдык. Баш. Шуннан соң без башны төшердек. Күкрәкне тагын җибәрдек. Бардык башны и кулны җибәрәбез. Таныша карыйбыз. Шулай ук моны эшләргә була алга. Җиңелрәк булсын өчен ул күкрәк отделын тотып торырга тиеш. Килеп чыгамы? Хәзер без аны конкрет бер трекка куяп, эшләп алырбыз. Музыканы мөмкин буламы булай да? Хәзер күрсәтәм. Минемчә бу хәрәкәтне башта мен бу хәрәкәткә килгәндә башта калган хәрәкәтләрне үзләштерергә кирәк. Чөнки монда һәрбер хәрәкәттән соң хәрәкәт тә авырая бара. Һәм аның техникасы да авыр. Әйеме? Тагын нәрсә? Хәзер без бераз кулларны разминать итеп алырбыз. Алабыз, мәсәлән, сул кулны без аны тырышабыз бу уң кул белән максималь икенче җилкәгә кадәр тоташтырырга. Тиергә тиеш. Бу кулны катырмагыз. Әлбәттә, ул сезнең ниндидер бер каршылык бирәдер, ләкин әкрен генә, күпме булдыра аласыз. Шулай икенче кулны. Тагын бер кат. Җибәрдек. Хәзер без бераз бу җирләрне дә узып китәбез. Менә монда сез икенче кул белән бераз басырга тиеш. Шулай икенче кул белән. Бу кечкенә генә упражнение сезгә шул как раз кингтат стиленә һәм вок стиленә бик тә кирәк булачак. Булдык, җибәрдек. Һәр конкрет бармакларга күчәбез. Башта булай эшләп карыйбыз.
Күз алдына китерәбез сез Арыслан. Бу аның тырнаклары. Җибәрдек. Шуннан соң тоташтырдык ике кулны. Һәм әкрен генә бармаклар белән мондый хаотичный хәрәкәт ясыйбыз. Һәрбер бармакны тыегыз. Бөтен 5 бармак, һәрбер 10 бармак парлашкан. Мейме? Ул берничек тә менә булай да була алмый ул менә. Әкрен генә дулкын буенча бер-бер артлы ясап карыйбыз. Әлбәттә, бу хәрәкәтне ясаганда сез кулларыгызны да, бармакларыгызны да әйтеп куям, тагын бер кат катырмагыз. Җиңел генә. Аннан соң килеп чыкса, сез бармаклардагы амплитуданы зурайта аласыз. Һәм килеп чыга менә шушындый кичкенә генә. Ләкин бик матур гына. Шулай ук дулкынны без ясалабыз. Менә шулай итеп бармаклар белән генә. Өскә. Аска. Хәзер булды. Бераз ял итеп алыгыз. Безнең хәзер, кадерле дуслар, бәлки берәр нинди сораулар бардыр. Әгәр дә сораулар булса, сез миңа шәхсән минем үземнең аккаунтка яза аласыз. Конкрет биюгә, менә шушы хәрәкәтләргә кагылышлы булса, мәсәлән. Хәзер без әлбәттә сез биергә яратасыздыр дип әйтәме? Дискотекта, туйда, әйеме? Һәм кемдер матур бии, кемдер матур бийми дип уйлый. Ләкин һәр кеше үзенчәлекле һәм һәр кешенең матур килеп чыкмаса да ул үзенчә матур, әйеме? Мин шуны гына әйтә алам. Ничек булдыра аласыз шулай биегез? Ничек сезнең тәнегез тоя? Ничек күңелегә сезгә ятышлы икән шушы хәрәкәтләр? Әлбәттә, бик теге сәйр хәрәкәтләргә ясамаска тырышыгыз, чөнки ниндидер җиңкилмәгән, башка килмәгән тузга язган нинди фикерләр килә башлый андый кешене. Бу әллә дуркадан качты икән дигәндә. Шуңа күрә бигән вакытта сез һәр вакытта бераз конкрет рәвештә рамкаларны тотыгыз. Тотарга белегез. Әйме? Импровизация килгән вакытта сезгә мин нәрсә киңәш итәр идем. Музыка бара, мәсәлән, аның ритмы һәм темпы бер шундый. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, әйме? Хотя бы минимум рәвештә сез белергә тиеш. Музыкага хотя бы, басып торга яки хәрәкәтләнергә. Кемдер бит музыкада эләгә алмый, мәсәлән. Ой. Булай әллә нәрсә эшләп бетерә. Җиңелчә генә башлагыз да, нары. Менә шулайрак. Минемчә, сез үзегезгә бу дәресләрдән, гомумән минем дәресләрдән генә түгел, булган безнең Камал мәктәбе онлайн дәресләрендә булган ниндидер үзегезгә киңәшләр алгансыздыр, нәрсәгәдер өйрәнгәнсездер дип ышанып калам. Шуңа күрә сезгә киләчәктә, әгәр дә сез биергә, җырларга, гомумән алганда актерлыкка керергә омтыласыз икән,
siz әлбәттә булдыра аласыз, әгәр дә сез тырышсагыз. Тырышлыктан кала, әлбәттә талант та булырга тиеш, ләкин талантны без икенче урынга алып куйык, чөнки беренче урында сезнең эшчәнлегегез булырга тиеш. Дисциплина, теләк. Бу сыйфатлар сездә иң беренче урында булса, калганы сезнең әлбәттә барысы да җиңел булачак. Шул. Безнең ничегрәк? Вакыт буенча. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә, кадерле дуслар, театр сөюче тамашачыларыбыз, Instagram аккаунтында утырган подписчикларыбыз, ВКонтакте, Facebook, YouTube, социаль челтәрләрендә утырган барлык подписчикларга бик зур рәхмәт, чөнки сез безне һәрвакытта үзегезнең лайклар белән, комментарийлар белән карау, безнең онлайн туры эфирларыбызны карау белән гел шатландырып торасыз. Безнең просмотрларда арта, рейтингта арта, безнең өчен дә бу бик яхшы, сезнең өчен дә без күп нәрсә күрсәтергә, аңлатырга тырышабыз. Мин сезнең белән, гомумән мин генә түгел, театр сезнең белән сау булашмый. Хушыгыз дип әйтмим. Мин сезгә күрешкәнчегә кадәр генә дип кенә әйтә алам. Чөнки без тиздән күрешербез. Безнең бит тиздән 115-нче сезон. 115-нче сезон. 115-нче сезон. Әйе, Алла бирсә, барысы да әйбәт булыр. Театр эшен дәвам итер. Без сезне яңа премьералар белән шатландырырбыз. Күрешкәнче, сау булыгыз. Ham sandwiches to going ham. Knocked down 2 times and back again. Ain't had no bus ticket to Maryland. Now I'm flying off the PJ to Japan. Yeah, I've been left for dead. Now I cut the check. Now I'm back again. Pull up in the whip. Yeah, I'm up now. Yeah, I'm up now. Up now. Yeah, I'm up now. All them finer things is a must now. I do my own thing 'cause I'm up now. I'm up now. Yeah, I'm up now. Yeah, I'm up now. Everybody hate 'cause I'm up now. I do my own thing 'cause I'm up now. Went from oodles and noodles. Granted all my wishes like I'm a genie.